фотоларын күреп, менә шушы семинар үтеп торабыз һәм икенче семинарга менә шу аларның телекле биюләр алып китә. Менә 3 группа булды, 3 төрле бию, 3 төрле. Безнең татар халкыбызның читтә яшәсәк тә, милләтебезнең телен, гореф-гадәтен, җырын, биюен саклап калып, аны алдагы буыннарга тапшыру. Менә шушы төп максаты һәм инде үзебезне горур итеп хис итү, татар итеп. Еракта яшәсәк тә, менә безнең Татарстан бик яхшы итеп ярдәм итә, ярдәм күрсәтә һәр вакытта. Просто ни генә түгел, игроводниклар. Без менә узган һәрбер семинарда без Монда татар пышмагы әйе. Бу татарның бер зур милли мәдәни үзәге. Дөрестән дә менә ул үзенең исеменә туры килә, рәсми исеменә. Һәм монда да халык алар белән аралашканда сизәсең, аларның рухи дөньялары шуның хәтле бай һәм аларның менә шунысы куанычлы, алар рухи дөньяларының шушы байлыгын аңлап яшиләр. Менә Рәкәйгә икенче ел киләм укырга. Бик шатмын. Ни өчен дисәгез, монда без күп белем алабыз. Үзебезнең эш өчен файдасы күп. Казандан шундый преподавательләр килә, биюгә дә, җырга да шундый итеп үрәтәләр. Моны язып, укып кына алып булмый. Күрми торып, үзең биемәй, үзең участвовать итмәй, үзең укымый торып. Шуңа күрә менә шундый оешмалар оештыру бик яхшы. Это очень важно, чтобы без яулыкны зур профессионал кешеләр монда кемнең белемләре бар. Димәк ки, мин үзем бию буенча әйтәм. Монда бар хармейстерлар, клуб мәдәният директорлары һәм бик күп кешеләр кем ничектер кайсы як беләндер сәнгатькә кушылган. Әлбәттә, аларга үзләренчә бик матур итеп материал алдылар. Димәк ки, мин бию буенча әйтәм. Инде хәзер алар белә белсәләр ничек музыкаль әсәр сайлап алырга, нинди хәрәкәт күрсәтергә. Әлбәттә, алар программалар ясыйлар, зур проектлар ясыйлар. Менә бу бик кирәкле әйбер дип уйлыйм мин. Бик кызганыч дип әйтим, беренче лекцияда мин беркадәр күңелем төшеп чыкты. Чөнки бик күбесе безнең татар әдәбиятын, безнең халык язучыларында, Тукай бүләге лауреатларында, хәтта классик язучыларыбызны да белмиләр. Бу аларның гаепләре түгел. Чөнки берсе дә диярлек татар мәктәбен тәмамламаган, татар мәктәбен белмәгән, татар мәктәбен укымаган. Һәм мине иң куандырганы булды, алар бик кызыксынып тыңладылар, язып алдылар. Хәтта мин аларга кемнәрне укырга, бүгенге татар әдәбиятын белер өчен нинди язучыларны белергә, нинди әсәрләрне һичшиксез укырга кирәк дигәндә, шуларның барысында аңлаттым. Алар язып алдылар. Менә бу иң мөһиме, чөнки кызыксыну булмаса, безнең бөтен бу сөйләгән сүзләребез стенага борчак белән сиеп утырган кебек булыр иде.